Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Жолы носкилардан маскировка шилтерләренә һәм килемнәргә кадәр шолы волонтерлары хәрби бурычлыларга ярдәм күрсәтә. Якты һәм тигез юллы шәһәр, Яршолыда тагын нинди үзгәрешләр көтелә. Татарстанның ерак районнарына югары белем бирү технологияләре киләчәк. Кванториум мобиль технопаркы юлга чыкты. Жолы носкилардан маскировка шилтерләренә һәм килемнәргә кадәр шолы волонтерлары хәрби бурычлыларга ярдәм күрсәтә. Сәламәтлек торышы буенча бәйли яки тегә алмаган кешеләр җипләр алу өчен акча китерә. Кемдер әзер оек башлар алып килә. Бу хакта тулырак безнең материалда. Здесь ячейки есть. Берем сюда, привязываем. Менә шулай иске тукымалардан һәм ныклы җипләрдән маскировка шелтәрләре әзерләнә. Алар хәрби хезмәт өчен билгеләнгән. Эшкә берничә сәгать вакыт китә. Әмма команда тату булганда вакыт сизелмичә үтә. Бу коврикларны мин тегәм сәгать жарым, например, мин 9-да утыргам, сәгать 2-дә бетердем. Бик җиңел тегәргә. Бу коврикларны мин кичә тегә башладым. Бер көн эчендә 5 коврик тектем. Менә бүген монда алып килдем. Кызлар белән тутырырга инде. Кайбер волонтерлар маскировка шелтәрләре ясаганда, икенчеләре хәрби бурычлылар өчен махсус каләмнәр тегәләр. 2 атна эчендә иреклеләр саны 250 кешедән артып китте. Безнең Алга һәм Тимер батальоннарына бүген носкилар һәм менә бу яту ничек дип әйтик, юрганнары тегү оештырылды. Һәм бу эшкә 250дән артык тиз арада халык җыелды. Безнең шәһәребездә шундый актив халыклар. Ә бит бу каләмнәрне бер чалылы ярдәмендә ясый башлаганнар. Мама одного военнослужащего собирала своего сына и сделала вот такой коврик. И вот принесла эту идею сюда. Ребятам понравилось. И начали вот такое производство. Сначала 2 штуки отправили. Хәзер инде шактый күбрәк. Ковриклар хәрби хезмәткәрләргә бик ошаган, су үткәрми торган, авырлык буенча җиңел эшләнмәләр. Ә аларны әзерләгәндә төзелеш материаллары файдаланыла. Они легко складываются, быстро можно их разложить. Здесь уже пробовали на них, проверяли, лежали на полу, на этих ковриках. Они теплые и, кроме всего прочего, то, что на них можно и сидеть, и лежать, и спать. Технология шул кадәр гади, бер каләмгә сәгать ярым вакыт китә. Сүз уңаеннан теләге булганнарның барысында тегәргә дә, бәйләргә дә өйрәтергә мөмкиннәр. Барлык әйберләр дә хәрби хезмәткәрләргә тапшырылачак. Резида Шаймарданова, Эльмира Гайднудинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршолыда яктыра бара өчен ки шәһәрдә 5000-нән артык яктырткыч алыштырылган инде. Урамнарны яктырту белән идарә итү өчен 99 шкаф урнаштырылган. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, бу максатларга беренче тапкыр акча шәһәр бюджетыннан да бүлеп бирелгән. Элегрәк бу эшләр республика бюджетына гына башкарыла иде. Тулырак хәбәрчебез материалында. Соры төс урынына хәзер ак. Мэрияда билгеләп үтелгәнчә, яңа яктырткычлар күпкә экономиялерәк. Алар электр энергиясын якынча 10 тапкыр азрак куллана. Лампалар 50 000 сәгать яктыртачак. Бу 6 ел үзлексез эшләү дигән сүз. Элек урнаштырылганнарга караганда хезмәт итү вакыты 5 тапкырга күбрәк. Мы перешли и переходим на энергосберегающие системы освещения города, но и цвет поменялся. Для восприятия с желтого цвета мы ушли на белый цвет. Значит, освещенность лучше стала и дорог, и тротуаров, и мест массового прохождения людей и транспорта. Это тоже влияет на безопасность наших жителей. Яктырту системасын яхшырту өчен бюджеттан 75 миллион сум акча бүленгән. Шаллы яктыгына түгел, яңартылган юллар шәһәрендә. Шамил Усманов урамы капиталь ремонтланган. Быел модернизация Халыклар дуслыгы проспектыннан Академик Королев урамына кадәр узды. Хайр корпорациясе урамында төзелеш эшләре башкарылды. Машиналар йөрү өлеше киңәйтелде. Шуңа күрә дә хәзер бөкеләр азрак булырга тиеш. Данная работа позволит улучшить транспортную доступность, снизить возникновение заторов ситуации при выезде в направлении поселка Новый, Возможный и так далее. Завершен ремонт автомобильной дороги по проспекту Дружбы народов, по проспекту Мира до проспекта Чума.
Мәләкәс Ар-Ягы микрорайонында юллар төзелеше дәвам итә. Авангард урамыннан Фоменко проспектына кадәр дәвамы булачак. Эшләр 80%-ка тәмамланган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Татарстанның ерак районнарына югары белем бирү технологияләре киләчәк. Аларны Кванториум мобиль технопарка китерәчәк. Проект педагоглары мәктәп укучылары арасында техник иҗатны, инженерлык белгечлекләрен һәм эшче һөнәрләрне популярлаштыру белән шөгыльләнәчәк. Мәгариф илкүләм проекты ярдәмендә шундый 85 технология комплекс булдырылган инде. Тулырак калдагы материалда. Бу машина газель гына түгел, инженерлык мөгҗизасы Кванториум мобиль технопарк дип атала. Яңа уку елыннан ул балаларга заманча технологияләр өлкәсендә өстәмә белем алырга ярдәм итеп, Татарстанның район мәктәпләре укучылары белән эшен дәвам итә. 3D принтерлар, сканерлар һәм виртуаль чын барлык җайланмалары. Шундый йөк белән мобиль технопарк Чаллыдан Минзәләгә китте. Мы выезжаем в каждый район 3 раза в год. Итого у нас получается 18 выездов в год. Этот у нас уже 39-й выезд. Всего обучено детей во всех районах 3500 на постоянной основе. Существует еще отдельная история, где мы в дистанционном формате даем свои курсы. Бу вакыт эчендә укучылар үз проектларын ясый алалар. 3D принтер монда иң җиңел нәрсә. Робот техникасы, иҗат комплектлары, виртуаль һәм киңәйтелгән чынбарлык, лазер гравера ул агач, металл һәм пластик детальләрне югары төгәллек белән кисә ала. Тагын бер популяр юнәлеш хай-тек. Пока что немного мультяшно выглядит, но в дальнейшем этот макет превратится в будущий парк города Мензелинска, который спроектирован будет только детьми. Кванториумнан мәгариф илкүләм проекты кысаларында барлыкка килде. Аларның максаты укучыларны белем тупларга гына түгел, аларны практикада да кулланырга өйрәтү. Балалар өчен бу авылдан китмичә, ничек үсәргә һәм акча эшләргә мөмкинлек булуын аңларга ярдәм итә. Нравится также рисовать с 3D ручки. Я попросила у мамы на день рождения 3D ручку, потому что я хочу делать мультфильмы. Дәресләр 5-11 сыйныф укучылары өчен бушлай узам. Кванториум киткәннән соң дәресләр дистанцион рәвештә дәвам ителәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршалыда бөтен Россия ярминкәсе дәвам итә. Бирдә товарларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Аларның географиясы да киң. Россиянең барлык почмакларыннан һәм якын чит илләрдән. Мондый төрлелеккә каршы торып булмый. Киселгән колбаса, Беларусь салысы, Камчаткадан тунец, акбалык, лосось, патшабикәсе, чавычы, кызыл улдык, барлыгы 20 төрдә балык тәкъдим ителә. Классикадан сирәк сортларга кадәр чәй, оригиналь мармелад, хәлвә, тулы конфитюрасы, Абхазия һәм үзбәк тәмләткечләре, салкыннарда сезне монгол кашемиры, фин тышкы киемнәре җылытыр. Яшьлекне озайтырга Новосибирск һәм Алтай косметикасы ярдәм итәчәк. Бирдә сез күптән эзләгән әйберләрне табарсыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Невероятное представление. В дельфинарии новое шоу в паутине морских приключений. Супергерой и его друзья, дельфины и морские котики, сразятся с темными силами. Стань участником эпичного шоу на сцене дельфинария. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун».